Тапшыруның алдагы бәйрәм иртәсе Тулайын Иске Колатка районы Иске Яндука авылына юллана. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Суликаева Флора Максут кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап беренчеләрдән булып, үзләренең җылы теләкләрен кызы Зөлфия, кияве Азат, оныклары Даниил һәм Диляра җиткерергә ашыгалар. Газиз кешебез 1962 елның 17 гыйнварында Иске Колатка районы Урта Терешко авылында якты дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәренең Сәүдә тармагы техникумында белем ала. Үзенең гомер юлында күрше авыл егете сөекле әткәебезне очратып, матур гаиләләрен коралар. Бер-бер артлы туган ике балаларын яратып, сөеп, назлап үстерделәр. Озак еллар әнкәй кибеттә, аннары мәктәп ашханәсендә, колхозда склад җитәкчесе, ә хәзерге көндә почтальон буларак эшләп килә. Кызганычка каршы тату булган, мәхәббәт тулы уяларына 5 ел элек олы кайгы керде. Газиз әнкәебезнең пар канаты, әткәебез мәңгелеккә китеп барды. Балалар да олыгайып, өшеп читкә киткән вакытта бу кайгыны әнкәйгә кичерергә тагын да авыррак булды. Әмма ул, Аллага шөкер, сынмый-сыгылмый матур яшәп килә. Әнием, әникаем, нинди ягымлы һәм йөрәккә якын бу исем. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң хөрмәтле, иң якын кеше ул. Авыр чакларыбызда да, шатлыклы минутларыбызда да без әниләребезнең җылы кочагына сыенабыз. Әниләрнең йөрәк җылысы, балам дип эндәшкән ягымлы сүзләре безгә яшәргә көч бирә. Йомшак куллары белән башыңнан бер сыйпап узса, бөтен авыруларың, борчуларың беткән кебек була. Әнә шундый тылсымлы, бөек көчкә ия ул ана дигән изге зат. Мин дөньяда бик бәхетле бала, чөнки янәшәмдә минем өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыгымны уртаклашучы, кочагына сыенганда кызым, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әнием бар. Ул мине бөтен көчен, тырышлыгын куеп тәрбияләп үстерде. Кечкенә чагымнан миңа бар назын, җылысын бирде. Минем беренче сулышымны тоючы, күкрәгенә кысып юатучы, елмаерга, кешеләрне танырга өйрәтүче. Тәүге тапкыр тәпи китәргә өндәүче, һәр яңа сүземә һәм хәрәкәтемә куанучы кешем ул әнием. Юкка гына ана җылысы, кояш җылысы димәгәннәр бит. Әниемнең назлы карашы да җир йөзендә яшәүче меңнәрне җылытырлык. Әнием шәшкән нурдан, аның карашыннан, тәмле сүзләреннән, үрнәк гамәлләреннән җылы тоеп яшим мин. Игелек китерүче, шушы барлык сыйфатларга да ия кешеләребез, әниләребез җәннәткә керергә хаклы бит. Шуңа күрә дә җәннәт әниләребезнең аяклары астында. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәге. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек. Борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетләрең булсын гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр. Тыныч, тигез тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур үссен, әни бәгрем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлыклар тулсын, гомеркәең аккан судай туктаусыз озын булсын. Хөрмәтле Флора Максутовна, бала оныкларыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bilsen miydi enkey uyularың, koyaş balkı
сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сулы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Нәбүтсен кайгы хәсрәт син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәткәйсең рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Нәбүтсен кайгы хәсрәт син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәткәйсең рәхмәт. Нәбүтсен кайгы хәсрәт син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәткәйсең рәхмәт. Мәңге яшәткәйсең рәхмәт. Суликаева Флёра Максутовна хөрмәтенә тагын бер котлау сәламе яңгырый. Бу юлы аны улы Рафис, тормыш иптәше Динара, оныгы Кәрим язганнар. Ихлас котлауларына бик теләп кода-кодагыегыз Фәнил һәм Гүзәлия дә кушылалар. Фәрештә дисәк ялгышмабыз. Шушы килешкенә тасвирлап була торгандыр безнең газиз кешебезне. Әнием, яраткан тормыш иптәше, сөекле әтиебез белән танышып матур гаиләләрен корганнар. Бәхетләре булып без балалары тудык. Без аларга бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Матур балачак бүләк иткәннәре өчен. Оныклары әниебезгә зур куаныч булып торалар. Яраткан әниебез, кадерле әбекәем, чын күңелебездән сине тәбрик итәбез. Куанычлар, сәламәтлек, шатлык, күңел тынычлыгы телибез. Күпме булса җирдә изге теләк без сиңа телибез барында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Син дөньяның затлы, саваплы кешеләренең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Раббым, озын-озак кына, шулай тәмле бәлешләр пешереп, безне барыбызны да шатландырып, туган өебездә каршы алып яшәсә идең. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Әни, бу көннәрдә синең үткән тормышыңны барладым. Гомер йомгагыңны сүккән чакта бик күп нәрсәләрне аңладым. Әниләрнең диләр кадерләрен үзең әни булгач аңлыйсың. Сезгә булган чиксез рәхмәтләрне күтәрердәй үлчәү бармысың? Бүген синең туган көнең, әни. Бигрәк матур гомер кичкәнсең. Тормыш шәрабының әшесен дә, төшесен дә инде эчкәнсең. Гомер диңгезенең дулкыннары сыйпамаган һәр чак битеңнән. Сабыр булдым. Бу сыйфатың сиңа күчкән ахыры ана сөтеннән. Иң якын кешебез син безнең. Барыбызның олы терәге. Якты кояш, сулар һавабыз син. Син бит гаиләбезнең йөрәге. Күп булгандыр безне үстергәндә йокламыйча үткән төннәрең. Балаларым кеше булсын диеп гел борчылып йөргән көннәрең. Иң кадерле әби булдың инде. Оныкларны үлеп сөясең. Кияү, киленнәрең, балаларың, алар өчен янып көясең. Бер туганнар өчен йөзең якты, төп нигезнең ачык ишеге. Һәр кем кайта искә алыр өчен сабый чакның җылы бишеген. Әни, авырма әле бер үк, йылмай әле, һәр чак көл әле. Син бит безнең өчен иң кадерле, газиз икәнлекне бел әле. Кадерле Флёра Максутовна, бала оныкларыгыз йыллаган теләкләр барысы да тормышка ашсын. Алда бары шатлыкларга теренеп яшәргә насыйп булсын. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
Sen şiberde yasap koygan şikilli Yaş ömürler ütüp bara Kaytarılı ikilli Korlar yava Senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Korlar yava Senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Yemeli ütsin senin tuğan günlerin İminlikte, isenlikte ütsin ömürlerin Korlar yava senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Korlar yava senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Korlar yava Senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Korlar yava Senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Korlar yava Senin tuğan gününde Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Bәхет şatılık kızım ömür birsin Kuday yüzüne Birsin Kuday yüzüne Бәйрәмегез көнне хөрмәтле Флора Максутовна, дус хезмәттәшләрегез дә читтә кала алмаганнар. Юбилейегез хөрмәтенә йөрәк төрләреннән ургылып чыккан теләкләрен сезнең хөрмәткә Миндалишева Зөлфия Джиганшевна, Хабибуллина Фәрида Мусиевна һәм Суликаева Рәйсә Саитовна язганнар. Бер эш урынында көн сайын күрешеп, бар авырлыкларны бергә бүлешеп, шатлыкларда бергә куанышып, Озак еллар эшләгәч, хезмәттәшләр генә түгел, туганнар сыман якын кешеләргә әйләнәсен. Менә без дә инде Флора Максутовнаны бүген хезмәттәш буларак кына түгел, чын дустыбыз сыман да юбилее белән котлысыбыз килә. Иртән иртүк йөгерә ул эшкә чаба. Әйтерсең, барлык булган борчуларын ул капкасы артында ябып калдырып, эшкә һәр вакыт тик позитивын гына алып килә төсле. Гел елмаеп эш урынында сине каршылый да хәлләрне белешә. Аның урынында башка берәүне күз алдына китерү мөмкин дә түгел кебек. Коллективта яхшы киңәшче дә, аш-су, бакчачылык, йорт алып бару, башкасымы, ул теләсә кайсы тармак буенча киңәш бирә. Гаиләсендә дә үрнәк ул. Нинди генә авырлыклар килсә дә гомердә каушамый. Бик күпләргә чыдам һәм сабыр булып, әкрен генә тормыш йөген тарта. Хөрмәтле хезмәттәшебез, без сине киң күңелле, үз хезмәтен җиренә җиткереп башкаручы, һәр вакыт ярдәмчел, кыен чакларда терәк булырга сәләтле, тынгысыз хезмәттәш буларак беләбез. Тырыш һәм намуслы хезмәтегез, кешеләргә карата игътибарлы, яхшы мөнәсәбәттә булуыгыз белән авыл халкының хөрмәтен яулаган шәхессез. Бүген нәтиҗәле хезмәтегезне күпләргә үрнәк итеп куярлык. Юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Янәшәңдә һәр чак тугры дусларың, ышанычлы хезмәттәшләрең булсын. Сиңа сәламәтлек, хезмәт уңышлары, тормыш авырлыкларын җиңәргә көч-куәт, бәрәкәтле тормыш телибез. Матур да, җылы да, мул да, югалтусыз да булсын әлеге чор сезнең. Чөнки әле кышлар бар. Якыннарыгыз алдында яулыйсы яңа үрләр бар. Ә хәзергә исә юбилеегыз белән сезне. 60 яшь ул, күп тә, аз да, 60 яшь ул, олы юл. Төрлесе булгандыр юлда, юллар җиңел булмый ул. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың, тормышның давылларында аумадың, йыгылмадың. Һәр чак шулай яшьлек дәртесендә янып торсын җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар шиксез булсын язгы уфыктай.
Biz keylәгән хөрмәт бишегендә тибрәлгәндәй сайрар асыл кош. Син бәхетле, син бәхетле, син бәхетле диеп хатын кыз. Хөрмәтле Флора Максутовна, юбилеегез мүбәрәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Güller gülle, jillerde dertini bugün Bar dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün Tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, siksin bəxit gültesin Tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sipsin bəxit gültesin Uyun külkü üzülmesin Sıylı tabınlarında Şey urtalarına bit Ömrün kalendarında Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin Yar nazı üstelsin, yürekler dibişine Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin Senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin